Ул матурлык, тыйнаклык һәм зәвык үрнәге. Ул чын татар хатыны. Ул сөекле ана. Бүген студиябызда кунакта Татарстанның халык артисты Резидә Шәрәфиева. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, хөрмәтле тамашачылар. Хәерле сәгатьтә тапшыруын башлыйбыз. Резидә апа, сез иҗат юлыгызны кыйбла дип аталган яшьләр үзәгеннән башлагансыз. Ләкин аңа хәтта укытучы, бизәүче рәссам һөнәрендә үзләштергәнсез. Тик шулай да барыбер кире иҗатка әйләнеп кайткансыз. Менә Аллаһ Тәгалә ни язган булса, шул була икән инде дигән гыйбарәгә сез шул вакытта инандыгызмы, әллә инде сез моны бәләкәйдән кичкенәдән үк белеп үстегезме? Беләсеңме, Резидә, мин кичкенәдән үк бул минем менә монда яшерен сер була бит әле. Җырчы буласы килү. Ул минем кичкенәдән үк шушында күңелемдә иде. Ул яшерен, аны бер кеше дә белмәде. Мин инде җырлый башлаганда да кичкенәдән үк менә ничәнче класс дип әйтим, укыганда гына җырлый башладым мин. Минем җырлаганны укыганда гына белде халык. Халык дип инде әти-әни. Әйе. Якын тирәләр. Ничәнче класс? Бер 5нче класс булмадым икән. 4нче класс булдым икән. Ниндидер бер бәйрәм булды да, шул бәйрәмдә мин учучы дигән ниндидер самолетка утыра да, әни иша һавагамы шундый җыр бар бит әле. Шуны җырладым мин. Шунда бөтен халык шаккатты минем җырлаганымны күреп. Ә мин үзем яшерен генә җырлый дирим. Өйдә кеше булмаганда, тыныч кына, бер кеше дә юкшаганда рәхәтләнеп кычкырып җырлый дирим. Ишек ачыла башласа, мин шып тук дидерим. Минем җырлаганны алай белмәделәр. Ни өчен алай булды соң? Ни өчен яшердегез башта? Беренчедән, Оялу галәмәтеме ул? Оялу булгандыр. Мин бик оялчан идем. Әни инде, и кызым. Бу хәтле оялчан булмыйлар бит инде дип. Менә мин хәтерлим, әти акча бирәдер магазинга кирип нәрсәдер алырга дип, кибеткә дип. Шул вакытта әти уят булмыймы соң бу дип сорыйдырым. Менә шул хәтле нишләп шул хәтле оялчан булганмындыр. Тәрбия шундай булган инде күрәсең. Шунда булдым икән, менә шул гадәт инде бу оялчанлык. Тик ни өчен соң иҗатка шундый урау юллар аша килдегез? Менә ансы тегендә язылган булгандыр инде. Истә язылган булгандыр бәлки. Инде мин укытучы һөнәрен сайладым да, анда бит инде башлангыч сыйныф укытучысы. Чөнки мәктәптә укыганда әллә ни юк бит. Авыл баласы инде кая китә? Медучилище шул гына бит инде. Әллә ни юк. Иң хөрмәтле һөнәрләрендә башка һөнәрләр турында уйлап та караган. Шуңа күрә башта укытучы булып, аннары мине инде Кадрәк мәктәбенә укытырга җибәрделәр дә, шунда миңа укытырга урын булмады. Мине интернатка куйдылар, эшләргә тәрбиялече итеп. Мин анда тәрбиячедә, мин анда поварда, мин анда завхозда, бүтән эшендә эшләдем. Мин әле ул вакытта миңа 19 тулыр-тулмас шул вакыт. Ул миңа бик авыр тоелды инде. Но интернатны мин шул хәтле матур итеп рәсемнәр белән ясап, шунда балалар белән шул хәтле яратып эшләдем мин анда. Үземнеке итеп, үй кебек итеп, үзем эшләгән кебек итеп. Шунда рәсемнәр ясап, шушыннан рәссам бизәүче дигән уй башыма килеп, мин матур гына бит инде алга да үсәсе килә ничектер, монда интернатта тәрбияче булып кына каласы килми бит инде. Туктале, мин әйтәм, укырга кирим дип, шул рәссам бизәүчегә укырга киттем мин 2нче елны. Шулай башланды минем менә рәссам бизәүче булып укып, мин инде 1нче ел эшләп, инде менә шул эшләгәндә, эшләп йөргәндә Кыйбла дигән клуб бар бит инде безнең. Клубта егетләр, кызлар килеп җырлап репетиция ясап китәләр. Минем дә җырлыйсы килә, монда күңел дә бар бит инде, мин әзрәк җырлаштырып. Теге яшерен сернең чыгасы килә. Бит училищеда да җырлап йөрдем мин. Казанда да җырлап йөрдем рәссам бизәүчегә укыганда. Монда инде күңелдә бар бит инде ул җырлыйсы килү. Мин дә кирдем. Мин дә җырлыйм әле, мин әйтәм, репетицияга йөрим әле дип. Шунда йөри башладым да, бер шәһәрдә инде, Чаллы шәһәрендә, җәй көне бер паркта инде бу конкурс булды. Гөнаһ шулай шул конкурста 1нче урын алдым бит. Менә шуннан башланды инде минем. Менә шуннан әкрен генә Сердәш ансамбленә килеп, Ринат Абыйгубайдуллин безнең композиторыбыз, танылган хезмәткәребез. Шунда килеп, мин инде аның җырларын җырлап, шушылай мин әкрен генә сәхнәгә күтәрелгән кеше. Ә менә шушы һөнәрләрегез тормышта бүгенгесе көндә ярдәм итәме үзегезгә? Итә, нишләп итмәсен. Беренчедән ул рәссам бизәүче, ул киемнәр ягыннан, гомумән ул тормышта да ярдәм итә.
Менә ул матурлык бит инде ул. Өйдә дә матурлык. Кая кайтсыз, барсаң да матурлык нәрсәдер. Менә сез дә матур итеп ясап куйгансыз бит әле. Бүтән җирегез матур. Шуның кебек ул бит инде матурлык үзен күрә белү ул бит әле үзе бер бәхет. Үзе бер бәхет. Беренчедән күрә белү, икенчедән киемдә дә, тормышта да ул бик ярдәм итә. Укытучы булу? Укытучы булу тагын ярдәм итә бер караганда, менә балалар тәрбияләгәндә дип әйтим, мин балалар дип әйтәм, чөнки кызым бер бала бит минем берәү генә. Әле бит анда энекәшнеке бар, сеңлекәшнеке бар. Әле энекәшләр, сеңелләр бар. Укытучылык кирәк. Аларны контрольдә тотам инде мин барысында. Шуңа күрә ул һөнәрем дә минем юкка гына түгел. Шулай, бу бик әйбәт. 70 төрле һөнәрдә аз дип әйтәләр. Ират кешегә, димәк, хатын-кызга да шулаймы? Хатын-кызга ул бигрәк тә кирәк. Шулаймы? Хатын-кыз бүтән эшендә эшли белергә тиеш. Тегәргә, шигәргә, гомумән пешерергә, чистартырга, йөртергә. Хәзер бит инде без үзебездә үзебез. Ничек карыйсыз менә шушы рольләр алмашына бармыймы соң безнең тормышта? Ничек карыйсыз бу мәсьәләгә? Мин ничек карыйм дип, ул бер караганда үзең бу теге урысча әйтмешли независимый дип әйтәсеңме әле ул? Мөстәкыйльлек кирәк. Мөстәкыйльлек кирәк. Икенчедән, ират кешене гел юк бар эшендә борчып тормыйсың бит. Без аны үзебездә эшли алабыз. Шуңа күрә күп әйберне мин үзем шулай дип уйлыйм инде. Нәрсә ялынып тора? Дөресме соң бу позиция? Резидә, кай вакытта әйтәләр бит менә ират алдында көчсез булырга кирәк. Юк, аның көчсез була торган җирләре бар. Бармы андый урыннар бар. Монда инде аны борчып тормыйсың, үзең шәшләп куясың, үзеңә ничек җайлы. Ул бит үзеңгә дә җайлы. Яныңда булган ират кешегә дә җайлы. Аңа калса. Тегендә алып бар, монда алып бар димисең. Бардан кайттың. Ялынып торасы юк. Шулай. Яхшы, хәзер ничә ел инде сез рольдә? Мин 13 була ахрысы. Менә субханалла. Хәзер инде дин темасына күчик. Ничә ел сез намазда, ничек килдегез бу елга? Беләсезме, мин намазда бер 10 ел бар ахрысы. Субханалла. Чөнки мин аны ничек кирип киттем? Мин инде әбидән ук, инде кичкенә вакыттан ук әби бит инде бисмиллалар укый, ятканда, торганда, сезгә өйрәтәбез, бергә укыйбыз, кычкырып. Шулай дип өйрәнгән бисмиллаларым, сүрәләрем бар минем. Алар бер качан да онытылмый андый әйберләр. Кичкенәдән кергән. Инде булай тормышта әле мин бу юлга басканчы сүрәләрне беләм инде, бисмилланы беләм, мин бик ышанам. Һәм аны менә ниятлибез дибез бит әле. Иртән торып ниятләсәң, бүтән эшләреңдә менә май кебек бара. Ул чыннан да шулай. Мин аңа инде инанган кеше. Бу намазга басуымның сәбәбе әти авырып китте дә, мин шуннан безнең Ульяновскидан, Ульян шәһәреннән әтинең сеңлесе бар инде, ул намазда күптән. Шул кайттык инде әтине күрергә, әти белән сөйләшергә дип инде шул бер аратнага кайткандыр. Шунда инде мәйтәм, Гүзәл апа дим инде, Гүзәл апа мине өйрәтәр ничек намаз укырга, ничек. Аның бит әле тәртипләрен белергә кирәк. Инде китаптан карап кына мин аны нишләптер аңлый алмадым инде үземчә. Менә Гүзәл апа белән бер атна без укыдык шулай. Ул икебез бергә укыйбыз. Инде сүрәләргә килгәндә, аны бит инде әле тиз генә ятлап булмый. Аны шул мин китапны ачып, шулай укый, ул үзеннән үзе кирип китә иш инде. Аны ятлап булмый, ул күпме укысаң, шулай тизрәк керә. Дим инде мин үземчә. Шулай итеп мин, Аллага шөкер, мин инде җомга көннәрдә генә укый башлармын дип уйлаган идем. Ул инде шушы хәтлек үзенә тарта, җомга көн генә түгел, бер көн дә калдырасы килми. Менә шулай әкрен-әкрен, Аллага шөкер. Амин, Ходай кабул итсен. Шулай булсын, амин. Менә шушы диндә булуың турында, намаз укуың турында бөтен кешегә сөйләргә кирәк микән? Ничек уйлыйсыз? Әллә бу шәхси эшме? Юк, мин аны шәхси эш дип аңлыйм, чөнки кычкырып йөрү кирәк түгелдер ул. Бәлки ул башкаларга үрнәк булыр иде? Үрнәк булырга, ул аны үрнәк булырдай сүзләрне син сөйлисең. Менә син кемнеңдер нәрсәдер менә авыр хәлләр була бит шулай, чыга алмыйсың нәрсәдер. Былай бармый, тегеләй бармый. Мин инде китаплар алам, бөтен безнең балаларның китаплары бар, бәләкәй генә сүрәләр язылган ятларга дип инде. Энекәштә, сеңлекәштә бөтенсен син укып кара әле дим. Мин өйрән әле сүрәләрне, син Алладан сора, син бөтен эшеңдә уңай була дип мин инде аңлатам. Былай мин үзем намазда дип кычкырып йөрмим, алай яратмыйм мин. Мин гомумән мактанырга, кычкырып йөрергә яратмыйм. Шулай. Сез бит инде артист буларак һаман юлда, гастрольдә, шулай бит менә андый чиракта намазны ничек укыйсыз? Җыеп укыйсызмы? Ул бит юлда укырга да мөмкин. Юлда, юл буе укып барам. Юл буе укып барам. Ул бит әле теге вакытында намаз гына түгел. Бүтән сүрәләрне укып барам, туктамыйча. Ул бәлки 1000 тапкыр да була торгандыр. Менә мин Чаллы белән Казан арасында
еш берергә туры килә, чөнки әни авылда бит инде безнең. Шунда кайтканда да мин инде ул Аятул Курсине белмим ничә тапкыр укый торганмындыр. Юл буе шуны укып барам. Мин машинада тып-тын. Мин яратмыйм теге музыканы мин бер кайчан да кычкыртып тыңламыйм. Юк-юкта йокы килә башласа гына куеп алам, нәрсә бар микән анда тегендә дип. Булай тып-тыныч, мин тыныч йөрим, мин укып йөрим. Субханалла. Безнең киләсе сәхифәбездә дә Тимергали хәзрәт Юлдашев нәкъ менә юлчы намазы турында сөйләр. Ауз биллахи минеш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әгәр дә кеше үзе яшәгән шәһәрдә, мәсәлән, яшәсә, һәм ул анда инде үзенең кылган гыйбадәтләрен тулысынча алып барырга тиеш. Андый кешене атыйлар шәригатьтә муқим дип, ягъни даими ниндидер бер урында, ниндидер бер авылда, ниндидер бер шәһәрдә яшәүче. Ләкин кеше шәһәрдән чыгып китсә, һәм аның нияте 100 километр шақырымнан узарга дигән ният бар икән, яки 100 шақырым тирәсе булса, шундый нияте белән чыгып китә икән ул авылыннан яки шәһәреннән, ул инде чыгып китү белән мусафир булып санала. Һәм инде ул гадәттә булган 4 рәкъгат намазларны 2 рәкъгат итеп кыскартып укый. Һәм әйтергә кирәк, юлчының намазы менә шулай кыскартылып укыла. Ләкин монда әйтергә кирәк, түбәндәгеләрне кайбер кешеләр уйлыйлар намазларны берләштерергә ярыймы дип сорыйлар, сәфәрдә булганда. Ягъни мәсәлән, безнең бар шундый намаз илә белән икенде. Аларны берләштереп укырга ярыймы сәфәрдә? Яки акшам белән ясту, аларны берләштерергә ярыймы дигән сорау бирәләр. Әлбәттә ярый, ләкин Арафат көнендә без берләштерәбез ике намазны. Әгәр дә Арафат имамы бар икән. Ул да булса хаҗ вакытында. Һәм инде Муздалифада акшам белән ясту бергә укыла. Калган вакытта Абу Ханифа мазхабы буенча намазларны берләштерергә ярамый, һәр берсенең вакыты бар. Аллаһ Тәала үзе әйтә: "Инна ссалата канат алал муъминина китабан мавқута", һәр бер мөэмингә намаз үз вакытында фарыз ителде диде. Демәк, аның үз вакытын белеп, табып укырга тиеш. Бүген көндә безнең аның белән проблема юк, без намаз вакытларын алып укый алабыз. Һәм инде икенче мәсьәлә, ул мәсәлән, кешеләр сәфәргә чыгып киткәндә, чыгып киттеләр 100 шақырымнан артык яки 100 шақырым ният белән чыгып киттеләр инде бер шәһәргә. Алар инде сәфәрдә дип әйттек, һәм дә сәфәрдә намаз вакыты җитә икән, алар инде намазны шулай ук чыгып, шулай ук 2 рәкъгат укый алалар. Һәм инде юлда булган вакытта, һәм алар шушы бүтән шәһәргә килеп җиткәнче, һәм анда барган вакытта ниятләре нинди булырга тиеш дигән сорау да туа килде. 15 көнгә дигән ният куйдылар икән, 15 көнгә барам мин анда дип. 15 көн торса, ул намазны барбыр кыскартып укый. 15 көннән артык торса да кыскартып укый. Чөнки аның нияте 15 көн генә иде. Безнең мазхаб буенча, әгәр дә кеше 15 көннән дә артык ният белән чыкмаган икән, димәк ул намазларны нишли? Барбыр кыскартып укый. Әгәр дә ул чыгып китте икән шундый ният белән, мәсәлән, мин инде анда барам 3 көнгә генә дип, 15 көн түгел, 3 көн. Торып кайтты бер ай. Шулай килеп чыкты инде. Ул барыбер мусафир булып саналмый. Чөнки аның күп кенә әйберләр шушы ниятеннән тора. Шуңа күрә чыгып киткәндә, каядыр сәфәргә, иң хәерлесе сәфәргә дип ният кылсын, һәм инде 15 көнгә дип ният кылып куйсын. Чөнки әгәр дә ул ниятен төзәтмәй икән, Алла сакласын, төрле хәлләр булырга мөмкин, самолетта утырырга мөмкин, башкасы да булырга мөмкин, эш буенча да кал дип әйтергә мөмкиннәр.
бір айға, 2 айға, 3 айға да қайбір кішілер 1 елға да қалалар, 3 күнге деп кеткен, 1 елға қалған. Барыбір мұсафир болып саналмай. Шуңа күрә сәфәр намазын біз жолшы намазын, сәфәр кішісінің намазы түбәндәге рәвештә башкарыла дип әйтәсе килә. Тахарат мәсьәләсендә, мәсәлән, без гадәттәгечә шитек киябез инде. Аяқны жумас өчен. Беренче аяқны жуасың, аннары шитекне киеп куясың. Көне буе, тәүлек буе, әгәр дә син үз шәһәрендә торасың икән, тәүлек буе шул шитек белән җөргә мөмкин. Әмма әйтергә кирәк, сәфәргә чыгып китсәң, ул вакытта 3 көн буе бу шитек белән кулланырга ярый. Һәм тагын бер мәсьәлә, имам мәсьәләсендә. Әгәр дә син ниндидер бер шәһәргә барып мусафир буларак, синең имамың урысча әйтмешли теге местный шуннан туган шушы җирлекнең имамы дип әйтергә кирәк, 4 рәкәгать укый ул. Аның артында 2-не укыйсыңмы, 4-не укыйсыңмы дип сорау бирәләр. Әлбәттә без укыйбыз шулай, ничек имам укый. Калган 2 рәкәгать алар нәфил булып бара. Һәм киресенчә имам мусафир булса, ләкин без местный хәзер. Без шушы җирдә яшибез. Имам мусафир булып, ну галим булган икән, зур галим мәсәлән. Әлбәттә безнең фикх буенча да, Ханафи мазхабы буенча да имамны куярга кирәк синнән олырак, синнән гыйлемлерәк кешене. Әгәр дә ул мусафир булса, әлбәттә хөрмәт итеп без аңа тәкъдим итәбез. Ул имам булып баса икән, без аның артыннан 2 рәкәгать кына укымыйбыз. Ул 2 рәкәгать укганнан соң biz basıp tagын 2 rəkatını davam etəbiz. Mənə şundayıraq tərtib. Хөрмәтле тамашачылар, Хызур ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыруы бара. Бүген бездә кунакта Татарстанның халык артисты, минем адашым Резидә Шәрәфиева. Резидә ханым, бераз тәрбия турында да сөйләшик әле. Сез кичкенә вакытта бик шаян малайлардан бер дә калышмагансыз дип сөйлиләр. Бүгенге көндә сезгә карап, сез бик зәвыклы, тыныч кына хатын, шундый. Ничек булды бу үзгәрешләр? Беләсез, мин кичкенә чагында бик җылак булганмын. Әби дә тирбәткән бишек бит инде. Әни дә бөтен кеше җырлаган. Җырчы булгансыз инде, сез кичкенәдән җырлагансыз. Бәлки, безнең күрше дә булган Мәликә апа дигән инде. Ул шилтер-шилтер Мәликәне җырла, ул тел булгандыр инде ул вакытта, шул ничә яшь булгандыр инде, белмим, хәтерләмим, 2-3 яшьтә дә тирбәткәннәрдер инде бишектә. Шушындыйны җырла, китмә тандугач дип инде, җырла, дип бөтен җырларын шулай җырлатканмын мин. Кем булса шул мине тирбәткән. Шуннан башланган. Инде шул беренче бала бит инде, мин беренче бала. Ул бит инде шуграк та була, көйсезрәк тә була, көйләтә торган була бит инде. Әби әйтә торган иде. Менә самавыр белән эчелгән бит инде элек. Әбиләрдә самавыр белән чәй эчкәндә, самавырсыз чәй эчмим ди. Тамау дип инде самавыр дип әйтәлми, тамауны тунда куй. Самавырны куя, чәйнектән ясый, шуңа риза. Самавыр торырга тиеш. Самавыр торырга тиеш. Шундый. Шундый иләре булган инде зрәк. Шуклыкка килгәндә. Шуклыкка килгәндә, зрәк бала-чаганың шундый гадәтләре булган. Инде әни бик коры иде инде безнең. Әти алай бер сүздән дәшмәде. Әти инде ул үзенекен әйтә торган иде. Булай матур гына әйтә. Кирәк чакта. Әни инде менә шул элек бит яшьләр бит инде кашта җылкыйсың инде. Элек бит без үскәндә кашны ничкә генә әйтеп инә күзлегендә шушындый гына кашлар. Җип кашлыгында. Шулай каш җылкынган бит инде ашарга утыргач әни шулай итеп карап чыга. Бер сүз әйтми күздә бит утлар яна. Теге тыктың гына булай күзне чиреп. Әле хәзердә шулай әни. Ул нәрсә эшләгән анда, ул кырын дип менә шулай итеп тикшереп тора әле һаманда. Хәзердә тикшереп тора. Әти әнидән курку ул булай курку түгел, ул ничектер хөрмәт. Ул булай кыйнау фәлән булмады бит инде, сугу дигән әйбер гомумән юк. Әзрәк ачуланып алсалар да бик кычкырмыйча гына. Ул менә шул монда эштәге хөрмәт белән курку бер инде. Әти әни сүзен тотарга кирәк инде һәр хәлдә. Шул әйбер. Әнигез Алла бирсә, озак еллар шулай тикшереп бәйләнеп торсын иде, Алла бирсә. Шулай тикшерергә язсын. Үзегез кызыгызны ничек итеп тәрбиялисез? Шулай кырыс итепме? Үзем инде мин
менә кәҗәмегез, кыз да кәҗәмегез. Без бер-беребезне яхшы аңлыйбыз. Бәрелешмисезме? Юк, менә шул хәтле ул да ничектер көйле. Шуңа күрә без Зөләйха белән дә бик дус яшибез. Ул минем күз карашымнан аңлый. Но мин бик әзрәк кырыслыгым бар инде минем. Эчемдә мин бик гади, бик йомшак булсам да, мин аны бәлки чыгарып бетермимдер бөтен йомшаклыгымны, бөтен сөюемне дип әйтимме. Но бик инде менә әзрәк корылыгым бар. Әйе, шуңа күрә, тәртип булырга тиеш бит инде бөтен җирдә. Өйдә дә тәртип, гомумән киемдә дә тәртип, бөтен эштә дә тәртип булырга тиеш. Шул тәртипне мин таләп итәм инде. Димәк, хатын-кыз өчен иң мөһиме тәртип, әйме? Хатын-кыз нинди булырга тиеш сезнеңчә? Беренчедән ул ялкау булмасын. Менә. Икенчедән ул шапшак булмасын. Инде менә балачага кайбер әйберне белми дисең, бит каян белсен? Ул аны бит инде белеп үсми, без үзебез дә белмибез. Шуңа күрә инде мин менә кызга күп әйберне кешедән карап, кайдыр баргач, кемнәндер өйрәнәсең шулай бит. Мин үзем менә идәнне юарга да мин өйрәтәм. Менә шулай дип аласың. Чүпрәкне менә булай сыгасың. Булай түгел. Теге булай тота бит балача. Булай сыгасың, дөрес итеп, үй түреннән башлыйсың. Менә шулай басасың дип карап торып башта үзем күрсәтәм. Оннан башка балалар җуып күрсәтә идән. Менә шулай итеп мин өйрәттем үзең белгәнне. Үзең өйрәт, баланың бит инде өйрәнүе, эшләве синең өчен булса да, өйрәнүе үзе өчен. Безгә дә әни шулай дип әйтә. Шулай дип әйтә торганнары, ул хак сүз. Мин дә шулай дип өйрәтәм. Шулай. Өйрәтүем күбрәк. Бик яхшы өйрәтүчең булгач, бик әйбәт бит әле. Резидә пакаватланам, менә сез шундый зәвыклы, нәзакәтле ханым, зәвыклы кеше ул нинди булырга тиеш? Әйтегез әле. Зәвыклы дип инде, менә ничек бар? Мин шулай. Минем менә кайбер төрле кеше була бит инде. Кыяфәте белән нәрсәдер әйбәт буласы килеп, синең алда бер төрле, икенче артта бер төрле. Мин менә ялагай кешеләр була. Ялагай, бик күп инде безнең тормышта андый кешеләр. Мин менә ничек бар шулай. Мин бик ачык күңелле. Үзем шулай дип әйтәм, чөнки минем теге көнләшү, кемнәндер нәрсәдер теге сөенеп тору, кемнеңдер начар булганына, минем андый гадәтем юк. Мин ничектер берәрсенә кирәк икән булышырга мин һәр вакыт әзер. Үземнең эшемне дә ташлыйм, һәр вакыт әзер. Шуңа күрә ул әлбәттә бик яхшы сыйфат, ләкин артыгын кеше турында уйлап үзеңне оныту бу дөрес әйберме? Оныту дип мин үземне дә бик онытып бетермәгән кебек. Мин шуннан тәм табам, беләсезме, миңа шундый рәхәт. Кемгәдер булышсам, булышлыгым тисә, мин шуннан тәм табам, ләззәт табам. Ул миңа бәлки яшәр өчен дип әйтимме, ничектер ул мине канатландырып җибәрә, менә шундый. Менә көнләшү сүзе яңгырады монда. Сезнең артист профессиясында бит инде артист һөнәрендә бу төшенчә бик еш очрый. Көнләшү. Ниндидер сүз чыгаралар, сүз сөйлиләр. Менә шушы гайбәт сүзләре аркасында үзегезнең тормышыгызда да ниндидер үзгәрешләр булганы булдымы? Беләсезме, гайбәт дигәннән мин уйлыйм, гайбәтне ул кеше үзе чыгара. Менә гайбәт җирендә йөрмәсә, ул бит үзең чыгара. Менә моны сөйлисең, тегесен сөйлисең, булайрак эшлим, булайрак булды дип сөйләсәң, ул инде күпереп әллә нәрсәгә әйләнә. Мин үзем турында бик сөйләргә яратмыйм. Яратмыйм да. Кешенең бөтен синең нәрсә эшләгәнеңне, нәрсә эшләсеңне белеп тору ул бәлки кирәк тә түгелдер. Теге урыслар әйтәләр бит әле, счастье любит тишину. Менә ул әйбер бик яхшы әйбер. Мин аны ул минем теге каннан килгәндер инде, ул мин аны үзем белеп тә түгел. Менә шулай мактанмыйм да, сөйләмим дә, мин аны матур гына эшләп куям да, үземә дә тыныч, кешегә дә тыныч. Күп белмәсәләр, яхшырак иш инде. Яхшырак йоклыйлар. Яхшылак йоклыйлар да, үзең дә тынычрак йоклыйсың. Менә кешегә иманлы, сабыр булу өчен нәрсә эшләргә кирәк? Сабырлык ул үзе бер бәхет инде ул. Үзе бер бәхет. Аңа өйрәнеп буламы, әллә инде ул күңелгә салынырга тиеш микән? Бәлки күңелгә салынырга тиештер дә, бәлки өйрәнеп тә була торгандыр. Менә мин үземә килгәндә, мин үземне үзем тәрбиялим. Мин әле хәзер дә тәрбиялим үземне. Чөнки теге менә яшьлектә нәрсә эшләгән, хәзер үзеңне ничегрәк тотасың. Сабыр дигәннән менә бик качагында ачу килгән вакытларда була бит инде бу тормыш, ансыз гына булмый. Әйтәсе килгән вакытлар. Әйтәсе килгән вакытларда була. Теге соңгы сүзендә әйтеп бетерәсе килгән вакыт була. Мин бер качанда
соңғы сөзін де әйтмеймін. Әйтесі келген сөзін де мен башта ойлаймын. Керек мекен, әйтергә юк мекен. Аны бит әле әйтеп була, туры итеп, ямсыз итеп. Аны әйтеп була, матур гына итеп уратып та. Кеше аны аңлый ала. Мин аны менә шундый бер нидер килеп чыкса, шушы кешегә шушы әйберне әйтәсе килү, ул бит ни күңелдә торырга тиеш түгел. Әйтергә кирәк аны ничектер. Син аның дөрес түгеллеген, үзеңнең дөрес икәнеңне кайбер менә мәсьәләдә мин моны төнне жокламыйча уйлыйм. План корам. Ничек әйтсәм, ничек булыр микән дим. Булай әйтсәм, ул миңа шулай әйтергә мөмкин дип, мин моны матур гына уйлыйм да. Менә инде икенче көнне миндән дә очрашкачмы, шушы сүзне матур гына әйтеп җайлап, монда инде ызгыш талаш та булмый, үпкәләш тә булмый. Монда матур гына син дә тыныч, ул кеше дә тыныч аңлый. Инде һәм сезнең күңелдә дә калмый. Минем күңелдә дә калмый. Инде менә бу теге ашу дип әйтим инде, ызгыш талашларны гомумән яратмыйм мин. Талашырга гомумән яратмыйм, бик сирәк. Конфликтлы кеше түгелсез. Юк, гомумән андый кеше түгел, андыйны яратмыйм да. Шуңа да карамастан, менә ул конфликт дигәннән ызгыш талашның да азагы бар. Нәрсәдер әйтәсең кешегә, аннарсын үкенеп йөрисең. Никләр генә шушылай әйттем микән дип. Шушы сүзне әйтмәс өчен, уйламас өчен шулай дип. Аннары гафу үтенергә туры килмәсен өчен. Шуңа күрә мин матур гына уйлап эш итәм хәзер менә. Үземне үзем тәрбиялим мин. Туктале качагында менә нәрсәгәдер кәефсезләнеп китәсең бит инде. Матур гына йөргәндә. Карарым әйтәм, нишләп минем кәефем төште соң әле. Шушы нәрсәдер уйлап, шушы әйбергә минем әзрәк күңел төшеп киткәндер дип, үземне икенче нигә җибәреп, юктан кәефсезләнергә тырышмаска тырышам инде. Үзең ул бит инде гомергә бер генә яшибез. Ничектер нәрсәгәдер борчылмыйча да булмый инде бу дөньяда име. Аны җиңелрәк итеп, җайлырак итеп, ничектер үтеп китәсе иде шушы әйберләрне. Менә Зөләйхада качагында кайта, әни минди дус кызым белән үпкәләшкәннәр инде булар нәрсәгәдер. Кызым, мен әйтәм, син бер дә борчылма. Тормышта мен әйтәм, әллә нәрсәләр була. Әллә нинди дуслар белән дә теге ачуланышырга мөмкин. Син үзеңне менә, үзеңне борчылма, үзеңне битермә. Bütün нәрсә дә әйбәт булыр, мен әйтәм. Шулай дип, теге менә кызга да шулай аңлатам мин. Бу дин ярдәм иткәндер миңа калса сезгә шулай бит. Менә бу сабырлыкка килү, менә шушы кирәкмәгән җирдә дәшми калу, менә буларны дин генә тормыш тәҗрибәсе генә түгел, ул әнидән дә килгәндер. Безнең әни бик сабыр кеше. Тәрбия. Бик шундый әни инде бик нәзакәтле, бик сабыр инде ул. Ул уйламыйча бер сүзне дә әйтми. Бәлки оннан да миңа күчкәндер. Ул хәзер дә әйтә, мин уйламыйча кызым бер сүз дә әйтмим ди. Теге качагында әзрәк ашу килгән кешеләргә дә уйлап йөреп, соңыннан матур гына әйтеп куеп шулай. Ызгыш талашсыз гына. Бәлки ул әнидән дә күчкәндер. Шулайдыр каннан. Каннан да. Инде дин әлбәттә дин. Дин ул икенче төрле кешене башка яктан үзгәртә дә куя инде менә. Дөньяга карашында, кешенең үзенә үзе карашында, әлбәттә үзеңне дә яратасың. Кешене дә яратасың, якын тирәңне дә яратасың. Ул бөтенесе дә диннән килә. Шулай. Бу чыннан да сәләт бер издәпә. Менә шулай дөньяның һәр нәрсәсеннән матурлык, ям табып яшәү бу сәләт. Шулай бу сәләткә димәк өйрәнеп була. Була. Мин бик күп психологический дип әйтим инде урысча китапларда укыйм. Бик яратып укыйм. Әле менә балаларга да алдым, балаларга да бар менә яшьтән кайсы тазарам ди, кайсы нәрсә ди, шулар өчен дә әллә ничә том китаплар алдык. Алар да укыйлар. Укытам инде мин аны. Бер көн бүген 10 бит укый, иртәгә 20 бит. Шулай дип биршәләрме соң? Укыйлармы? Биршәләр, укыйлар. Резидапа каршы килеп карасыннар. Тикшерәм. Бик әйбәт, субханалла. Рәхмәт сезгә Резидапа килгәнегез өчен. Уңай энергетикагыз өчен. Шундый рәхәт булды сезнең белән аралашу. Менә шушы атмосфера студиядагы миңа калса тамашачыларыбызга да барып ирешкәндер. Исән сау булыгыз, шушы иманлы туры юлдан тайпылмаска, исән-имин яшәргә язсын Алла бирсә. Сезгә рәхмәтем зур. Сез менә шушылай матур итеп, шундый дәрәҗә менән монда килеп, сезнең белән шушылай аралашу. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт үзегезгә. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге чыгарылышыбыз да ахырына якынлашты. Бүген студиябызда кунакта Татарстанның халык артисты Резидә Шәрәфиева булды. Исән сау булыгыз.